Мен 5 яш теклем Ишимбай районында Харан ауылда қалдым. Шунда тұрған ек. 5 яшта әтелер, әсәйлер қалаға көстілер. Шунда мен де енді көстім. Шул вақытта мәктәпкә киттем. Мәктәптә сіз бәсегедінде руса, тик рустарына һөйләштек. Шуңа елап-елап башкорт телне югалта башладык. Алактан мына бүген битендә миңа 55 яшь. Сез беләсегез, Мәскәүдә Мәскәүдә 10 ел калдым. Мәскәүдә тик русларны һөйләштек. Шуңа елап-елап башкорт телем югала башлана. Мин нимә әйтергә уйлыйм бүген? Мин сымак, мин куәтләр, меңләр. Без туган илгә кайттык. Туган телгә кайттык. Икенче яктан безнең башкорт теле шул тиклем саф түгел. Шуңа әйттем инде, миңа икене куймагыз бүген. Бүген сезнең белән бергә берничә һорауга җавап табарга кирәк. Беренче һорау. Безгә ничек итәргә, ничек балаларны башкорт теленә өйрәтергә, эффектив өйрәтергә. Икенче һорау, ничек безнең башкорт теле өйрәтүне яңа методикале ябай итәргә, эффектив итәргә. Өченче, ничек бергә башкорт һөйләшүне, башкорт теле өйрәтүне модалы итәргә, замансыз итәргә. Шуңа тагы бер фикер бар. Мына кеше бер генә башкортса, бер генә сүз белсә, biz аны үз итәйек. Аны ситләштермәйек.